Күндә тормыш тагын бер кат бирелсә, бирер идем шул гомеремне мин әтиемә. Яратканга әллә сине шулай üzülеп, кыен бүген никтер минем күңелемә. Ничә язлар инде үтеп бара, синнән башка газиз әтием. Карлар күптән эреп бетте, ник моңсула минем күңелем. Ничә язлар инде үтеп бара, синнән башка газиз әтием. Карлар күптән эреп бетте, ник моңсула минем күңелем. Исән чакта өйрәттең син безне яшәргә, шын кешеләр булыгыз диеп үстердең. Тормыш сукмакларың бик тә синең кыска булган икән инде газиз әтием. Ничә язлар инде үтеп бара, синнән башка газиз әтием. Карлар күптән эреп бетте, ник моңсула минем күңелем. Нигә дөнья безгә кырыс итеп карый, кинәт алып китә якын булган кешеләрне. Китсәләр дә безнең арабыздан, алар гомерлеккә кала бөек исемнәре. Ничә язлар инде үтеп бара, синнән башка газиз әтием. Карлар күптән эреп бетте, ник моңсула минем күңелем. Ничә язлар инде үтеп бара, синнән башка газиз әтием. Карлар күптән эреп бетте, ник моңсула минем күңелем. Карлар күптән эреп бетте, ник моңсула минем күңелем. Ник моңсула минем күңелем. Эльмира Сулейманова. Зур рәхмәт сезгә. Бәхетле булыгыз.